Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин вассалату вассаламу галә сәййидинә нәбиинә Мухәммәдин вә галә алихи вә асхабихи әҗмәгыйн вә мән тәбигаһум би ихсани илә яумиддин. Хөрмәтле дин кардәшләребез, без сезнең белән Имам Нәвәвинең 40 хәдис китабыннан хәдисләр укуны дәвам итәбез. Бүген исә 31 нче хәдисне укыйбыз. Хәдис түбәндәгечә яңгырый. Ган Әби Габбасин Сәһл ибн Сәгъд әс-Сәгыйди радыяллаһу ганһу кал. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. قال: ازهد في الدنيا يحبك الله ازهد فيما عند الناس يحبك الناس حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد الحسن Димәк, бу хадис Абу Габбас Сәхл ибн Сәгъд әс-Сәгыйди радиаллаһу ганһудан китерелә. Ул әйтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу сәлләм янына бер ир кеше килеп сорады, Я Расул Аллаһ, син миңа шундый гамәл хакында хәбәр бирче. Әгәр мин аны эшләсәм, мине Аллаһ Тәгалә дә сөяр һәм кешеләр дә мине сөярләр. Шунда Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм аңа әйтте, Бу дөньядан үзеңне чиклә, Аллаһ Тәгалә сине сөяр. Әгәр инде син кешеләр кулында булган әйбердән үзеңне чикләсәң, кешеләр сине сөярләр, диде. Бу хәдис Ибне Мәҗах җыентыгында китерелә. Бу хәдис Аңлашылганча, заһидлек хакында сөйли. Заһидлек, ягъни аскетизм, үз-үзеңне чикләү. Әйе, ислам динендә монахлык дигән төшенчә юк. Ләкин заһидлек дигән төшенчә ул бар һәм без аны күрәбез түбәндәге мәсьәләләрдә. Беренчедән, нәрсә ул заһидлек? Заһидлек ул үзеңне хәләлдән чикләү түгел. Ягъни үзеңне нәрсәдән дә булса тыю түгел, ә дин галимнәре заһидлек турында түбәндәге мәгълүматларны җиткерделәр. Беренчедән, Заһидлек ул Аллаһ Тәгалә кулында булганны, Аллаһ Тәгалә кулында булганны өстенрәк күрү үзеңнең кулыңда булганга караганда. Ягъни ахирәт не дөньядан өстен кую яки башка мәсьәләләр булсынмы, барысын да, ягъни Аллаһ Тәгалә кулында булганны өстенрәк кую, аны беренче дәрәҗәгә китәрү, ул була заһидлек. Өч төрле заһидлекне китерделәр. Беренчесе ваҗиб булган заһидлек, ул да булса, Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәгәндәге заһидлек. Кеше, әйтик, мәсәлән, намаз укыганда, ураза тотканда, хаҗ кылганда үзен тыя кайбер әйберләрдән, үзенә ул өстәмә йөк йөкли, ул заһидлек. Бу беренче төр дәрәҗәдәге заһидлек. Икенче, ул да булса харамнардан тыелганда. Заһидлек, кеше үзен тыя харамнардан. Һәм өченчесе, инде Аллаһ Тәгалә сиңа хәләл кылганнан үзеңне чикләү. Ничек иттереп Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, әгәр ашыйсың икән, ашаганда ашказаныңны өч өлешкә бүл. Беренче өлеше ризыкка, икенче өлеше суга, өченче өлеше һавага калсын, диде. Ягъни син бит инде мөмкин бөтенләй тутырганчы ашказаныңны ашарга. Ләкин менә монда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва менә шушындый рәвешле күрсәтә. Үзеңне хәләлдән дә чикләү. Ягъни ту, ту, тамагың туйганчы, ягъни тыгылганчы дип тә әйтергә була. Ашау ярамас. Ягъни шушындый рәвешле иттереп китерелгән. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм янына килгән сәхабә пәйгамбәребездән бөтенләй башка мәсьәлә хакында сорады. Я Расулулла, син миңа шундый гамәл хакында хәбәр бир, ди. Әгәр, ди, мин аны эшләсәм, мине Аллаһ Тәгалә сөяр, ди. Әгәр мин аны эшләсәм, мине бөтен кешеләр яратыр, диде. Ягъни бу хәдис, ягъни сахабәнең эзләнүләре, пәйгамбәребезгә килүе белән мәгълүм. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә килгәннән соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм аңа Әгәр Аллаһ Тәгалә сине яратуын теләсәң, син үзеңне бу дөньядан чиклә, диде. Бу дөньядан чиклә. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, кешене Аллаһ Тәгалә бу дөньяга бары тик гыйбадәт кылу өчен генә яратты. Менә шуның хакында онытма. Ничек иттереп Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең хәдисендә китерелгәнчә, дөнья ул мәлгун, әд-дөнья мәлгунун. Мәлгунун мә фиһа илля зикруллаһи тәгалә вә ләһу әү галим әү мутагаллим диде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, дөнья ул мәлгун. Һәм мәлгун, ягъни ләгънәт кылынган. Һәм анда булган бөтен әйбер дә ләгънәт кылынган, иллә ике әйбердән кала. Бул да булса беренчесе, Аллаһ Тәгаләне зикер итү, һәм икенчесе, гыйлем алу һәм гыйлем бирүдән кала. Ягъни, күрәбез, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, дөнья ул мөселманнар өчен яратылган, бары тик гыйбадәт кылу өчен генә. Шуның өчен, әгәр син Аллаһ Тәгалә сине яратуын телисең икән, син үзеңнең тормышыңны Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылуга багышла. Әйе, яшь чакта әле кеше тернәкләнеп кенә килгәндә, ул иллегә илле булырга мөмкин. Иллесе дөнья өчен, иллесе ахирәт өчен. Әгәр инде син тернәкләндең, инде гаилә кордың, эшең бар, инде бу вакытта инде син башкача эшләргә тиешсең. Ягъни инде син җитмешен ахирәткә биреп, утызын дөньяга калдырырга тиешсең. Әгәр инде син тирән картлыкка җиттең икән, пенсия яшенә җиттең икән, олы яшькә җиттең икән, инде син бөтенләй 80, 90 нын Ахирәт өчен, ә калган унын, шушы егермесен, дөньяң өчен багышларга тиешсең. Әле бит бездә ничек? Бездә бит иң әүвәл инде шушы пенсиягә чыкканнан соң дип әйтикме, яки олы яшькә җиткәннән соң гына әле без яши башладык диләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, минем өммәтемнең яше 60 белән 70 арасы диде. Әгәр аннан артты икән, Аллаһка шөкер итегез диде. Ягъни, башыгызны сәҗдәдән күтәрмичә Аллаһка гыйбадәт кылыгыз, диде. Шул сәбәпле бу мәсьәләләрне дә онытмасак иде. Шул сәбәпле һәрбер мөселман белә, дөнья ул вакытлыча тормыш. Безнең Бу дөньяда яшәвебез ахирәткә әзерләнү. Һәм шуның өчен ахирәтне беренче урынга кую һәм гыйбадәтне беренче урынга кую ул тиешле гамәл, ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Әгәр Аллаһ Тәгалә сине яратуын теләсәң, шуның өчен иң беренче урынга ахирәтеңне куй, ди. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә Ниса сүрәсендә 77 нче аятьтә әйтә, Кул мәтәгуд дөнья калил, вәл ахирату, вәл ахирату хайрун лимән иттака. Дөреслектә бу дөньяның ләззәтләре, матурлыклары алар үтеп китүчән, вакытлыча, әмма дә ләкин ахирәт Ул мәңгелек һәм хәерлерәктер тәкъвалылар өчен, ди. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм дөньялык белән ялгышмаска чакыра. Дөньялык кешене һәлак итергә мөмкин. Чөнки кеше гафләткә төшеп китәргә мөмкин. Ягъни тамагы туйганчы ашап, тамагы йокысы туйганчы йоклаганда ул шундый гафләткә бирелә. Ягъни Аллаһ Тәгалә турында уйламый, ахирәт турында уйламый башлый. Шул сәбәпле Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Әд-дөнья сиҗнун лил муъминун вәл җәннәту лил кафирин, диде. Дөреслектә, дөнья ул мөселманнар өчен өтермәдер, ә динсезләр өчен ул җәннәттер, диде. Ягъни, дөньялыкта Аллаһ Тәгалә мөселманнарны чикләде. Теге әйбердән, бу әйбердән аларның мөмкинчелекләре чикләнгән булды. Һәммә дә ләкин ул динсезләр өчен җәннәт, чөнки аларга барыбер. Шушында бер динсез кеше килеп пәйгамбәребезгә әйтте: "Я Расулуллаһ, эй Мухаммад, Син әйтәсең, дөнья ул динсезләр өчен җәннәт дип. Кара, мин нинди җәннәттә яшим, нинди авыр хәлдә яшим, синең сүзләреңдә нинди хаклык булсын, ди. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтте, әйе, бу синең хәлең ахирәттәге хәлеңә караганда җәннәт кебек булыр, диде. Шул сәбәпле, һәрбер мөселман, әгәр Аллаһ Тәгалә аны яратуын теләсә, Аллаһ Тәгалә аны якын күрүен теләсә, ул да булса Ахирәтне беренче урынга куяр. Иннәлләзинә лә ярҗуна ликаана ва радду бил хәятид дөнья ватмаанна биһа вәлләзинә һум ган аятина гафилун улаика маъвахумун нар. Әгәр инде сез бу дөнья белән мәшгуль булсагыз, безнең аятләребезгә, безнең сүзләребезгә игътибарлы булмасагыз, ягъни сезнең барасы урыныгыз ут булыр, ди. Шуның өчен Һәрвакытта да ахирәтне беренче урынга куеп, дөньялыкта ахирәткә әзерләнү урыны ясасак иде. Һәм дә инде икенче мәсьәлә, ул да булса кешеләрнең мәхәббәтен ничек яуларга. Кәйфә нәктәсибу мәхәббәтин нәс. Ягъни без ничек иттереп кешеләрнең мәхәббәтен яулый алабыз? Пәйгамбәребез саллаллаһу әйтте, әгәр кешеләрнең яратуын теләсәң, син аларның кулында булган әйберләргә өметләнмә, диде. Ягъни аларның Теләкләре синең теләгең белән бергә туры килмәсен. Ничек иттереп бу мәсьәләгә ачыклык кертәсебез килә. Ягъни кешеләр бер-берсе белән дустанә яшиләр, кайчан аларның интереслары, аларның кызыксынган әйберләре, кагылышлары булмаганда гына. Әгәр дә икесе дә бер үк әйбергә Дәгъва кылалар икән, димәк, алар шушында нәрсә эшлиләр? Аларның арасында булган дуслык юкка чыга. Әйтик, мәсәлән, класста бер генә бишлегә укучы бала бар иде. Һәм бөтен бала ул, ул, ул балага мөрәҗәгать итеп сорадылар. Һәм шул вакытта класста икенче бишлегә укучы бала барлыкка килде икән, класс шунда ук икегә бүлелә. Беренчеләре беренчесе янына бара, икенчеләре икенчесе янына барачаклар. Болар икесе дус булып йөргән булсалар, хәзер алар арасыннан кара мәче үтә. Ягъни, әгәр кешеләр сине яратуың яратуны телисең икән, алар дәгъва кылган әйбергә дәгъва кылма. Ягъни, сезнең дәгъвалаган әйберләрегез бер булмасын. Чөнки Әйтик, мәсәлән, бер егет, ике егет бер-берсе белән дус булып йөрделәр. Һәм дә инде шунда алар берсе әйтә, менә мин шул кызга күз салдым дигәннән соң, теге әйтә, мин, мин дә аңа күз салган идем дигән. Ике дусның арасы шунда ук бозылачак. Ягъни, әгәр кешеләр сине яратуын теләсәң, кешеләр дәгъва кылган әйбергә син дәгъва кылма. Ягъни, син аларның теләкләренә каршы төшмә, шул вакытта алар сине сөярләр, диде. Хөрмәтле дин кардәшләрем! Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Хуббу дөнья раъсу куллу хатиа, диде. Бу дөньяны ярату, анда булган әйберләрне ярату бөтен хаталарның башында, бөтен афәтләрнең башында тора, диде. Шул сәбәпле, әгәр дә без Аллаһ Тәгаләнең һәм кешеләрнең мәхәббәтен яуларга телибез икән, без үзебезне чикләргә, үзебезне тотып тора белергә өйрәнергә тиешбез. Әйе, заһидлек ул үзеңне тыю. Тыя алдың икән, димәк, син үзеңнең нәфесеңә хуҗа булдың дигән сүз. Шул сәбәпле Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәрбарчабызга да заһид бәндәләр булып, Аллаһның сөйгән бәндәләреннән булырга насыйп әйләсен. Вәссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.